Хөрмәтле, кадерле кунаклар, Робертка багышланган Робертның истәлеген, Робертның исемен яңгырата торган чарага килгәнегез өчен зур рәхмәт. Менә шушы чараны тагында дәвам итәбез. Сезгә ничек башларга да белмим мин бу чараны, чөнки бу бик тиз генә әзерләнде, бик тиз генә уйланды. Чөнки Робертның туган көне дә бит инде 1 августта. Менә шуңа күрә, шуңа төбәп эшләргә тырыштык шушы вакытка җиткереп. Башыгышта булды, тырыштык инде, үзегез яңадан нәтиҗәсен ясарсыз. Бүген бик матур вакыйга. Мин инде әйтерим, сезнең арада сөйләү дә авыр, сез чөнки Роберт турында матур итеп сөйләдегез, телләрегез телгә йокмый, матур тел белгечләре булганда, язучылар булганда, алай итеп әйтә дә алмамын. Әмма мин әйтергә тиеш, әйтермен дә, килеп чыкса, ничек дип әйтәсез, кабул итәсез, шулай булыр инде, бик нык дулкынланам. Минем өчен, безнең гаилә өчен бу бик зур вакыйга. Минемчә, ул вакыйга безнең өчен генә дә түгел, җәмәгатьчелек өчен дәдер, язучылар өчен дәдер, Робертның иҗатын яратучылар өчен дәдер, чөнки аның үзенең бер менә Instagram арасында ул үзе семья шикелле иртән торадыр иде, ул Instagramга кирип китәдер. Мин башта аны ачуланадыр, аннан соң әйтми дә башладым. Аннан чөнки көтәләр шигырьләрен. Аннан нәрсәдер көтәләр, шигырь гына да булмагандыр ул. Ниндидер аралашу итә алар. Менә көндә шулай итеп аралашып яшәде ул соңгы көненә хәтле. Янымдагы телефон булды. Мин әйтәм, алма телефонны, зыяны тия битте дип әйтәдер. Менә шуңа күрә мин әйтәм, шушылай бик зур вакыйгадыр дип уйлыйм. Безнең гаилә өчен генә түгел, зур вакыйга бу. Бу вакыйга инде, бу чара минемчә моңсуда минем өчен, безнең гаилә өчен шатлыклы да. Моңсу ни өчен? Чөнки безнең менә күңелләребез тагы да актарыла, тагы да мин җыламайм димен, менә шулай килеп чыга инде. Барыбер искә төшә, ул ничек тә теге время лечит, имеш вакыт үткән саен җиңелрәк була дигән сүз, бөтенләй дөрес түгел ул. Көндә искә алмаган көнебез юк, көндә шул көтеп торабыз, радиодан ишеткәндә, кайдадыр Роберт исемен ишетсәм дә, бер кем телевизорга бер нәрсә күрсәм, менә шул безне яшәтә, Аллага шөкер. Икенче яктан бик моңсу менә чынлап та бүген дә кичәдә менә җоклау да юк, ни дә юк, шуңа күрә гел искә алабыз инде шушы. Болай әйтсә канәгать булыр микән, тегеләй әйтсә канәгать булыр микән дип. Әмма барыбер минемчә шатлыклы вакыйга икәне өстенрәктер, чөнки чынлап та таш куелды, кабер ташы матур, бик күп көч куелды. Мин менә шушыңа бик күп рәхмәтләремне әйтәсем киләдер һәрбер кешегә. Мин теге мәдәният министрлыгына да йөри торган кеше түгел. Менә Ирада Хафизановнага зур рәхмәтемне тапшырсагыз, менә бөтен мәдәният министрлыгына, анда ул гына эшләми бит инде, бөтен генә куллары, кемнең тигән шушы эшкә, барысына да зур рәхмәт, язучылар берлегенә зур рәхмәт. Барысына менә Таңсылу элемтә дә тора инде күбесенчә, Таңсылу бер дә әйбәтләр сөйләшәләр ди, барысын үзләренең киңәшләрен дә бирәләр ди. Менә шул хәтле җылы итеп кабул итүләре Роберт киткәннән соң безгә менә шунысы бик дәрәҗәле, бик кирәк әйбер инде. Шул хәтле. Шуннан соң хөкүмәтне дә әйтмичә калмыйм, чөнки хөкүмәт булмаса, менә шушы Робертка мөнәсәбәтләре, шундый яхшы мөнәсәбәтләр булмаса, булай ук та килеп чыкмаган булыр. Менә мин шундый шатланам, менә әйтәм бит, һәрбер Роберт Миннуллин дигән җир чыкса, мин бит чөнки өйрәнгән гел Роберт Миннуллин бик популяр чага булды бит, мин аны сер түгел сезнең өчен. Менә шул хәтле сокланам, менә конкурслар үткәрелде, ул китүгә инде. Шуннан соң менә Рифат әйтеп китте, яңа татар җырында "Үй йөрәгем" дигән җыры җиңде. Балалар өчен ниләр конкурслар үткәрелеп тора. Ondan sonra indi bu şuatlıq buldu, bütüney de kütmegende diye etsem de bibliotekaga, kitapxanaga, balalar kitapxanasına onun ismini verir. Менә bu bizne yaşata turgan әйберләр шушылар инде. Робертны yaşata turgan, Алла бирсә, барысы да әйбәт булыр. Сезгә барыгызга да менә рәхмәтләремне хөкүмәтебезгә дә, мәдәният министрлыгы, язучылар берлегенә барыбызга безнең рәхмәтләребезне тапшырсагыз, без бик рәхмәтле булыр үзебездә.
Рәхмәт сезгә барыгызга зурлап килгәнегез өчен. Тагы да әйтермен дигән идем, уже все, җыласы килә башлады.